Достар, елдагыча Мәскәү татарлар штабы тагын үзенең календарен чыгарды. Инде ул безне сөендергән китаплары белән, былтыргы календары белән, чөнки ул календар былтыр шундый татарча сүзлекләр белән чыккан, ул бик күп кешеләргә ошады. Бигрәк тә Мәскәү татарларына, бигрәк тә татарча сөйләшкән һәм татарча белмәгән татарларга ул бик әйбәт булды ул календар. Әле хәзердә без аны жыл үтсә дә ташламыйбыз диләр. Ташласагыз да була, чөнки без сүзлекне, татар сүзлеген, татарча-русча сүзлекне бу календарга да керттек. Бу календарның үзенчәлеге әле аның белән генә бетми. Менә мәсәлән, менә монда тышыннан ук башлана. Бу QR-кодлар турында әйтеп китәм инде. Менә QR-кодлар бар. Менә монда QR-кодка китерәсең телефон белән. Син әлбәттә шул ук моментта, шул ук вакытта Мәскәү татарлар штабының сайтына килеп эләгәсең. Һәм инде анда аларның бөтен чыгарган видео язмаларын һәм кол язмаларын дигәндә күрергә була. Һәм аннан менә монда безнең быел бит инде бөтен дөнья татар конгрессының оешуына 30 ел, менә шул 30 еллыкның бәйрәмен һәм нәрсәләр эшләнде, нәрсәләр эшләнмәде, шул ул вопросларны да, шул сорауларга да җаваплар бирү һәм шул җаваплар эзләнү дәвам итә. Менә 30 ел узган, 30 ел эчендә кем нәрсә эшләде? Шуңа ниндидер отчет биргә кирәктер инде. Мәсәлән, үз алдыңа булса да, үзең өчен генә булса да. Чөнки бик күп әйберләр минемчә эшләнмичә калды. Бик күп артка чигенүләр бара. Әле хәзердә бара, бик күп артка чигенүләр булды. Чөнки ләкин 30 ел эчендә инде бик күп әйберләрне эшләргә булган булыр иде. Анасын тагын менә монда безнең календарда тагын нәрсәләр бар. Календарда безнең менә мәсәлән Рөстәм Җамалиның инде кешеләргә мөрәҗәгате русча татарча. Менә шунасын бара дуслар. Менә монда шушы гыйнвар аенда туган безнең юбилейларыбыз. Бөтенесе түгел. Монда инде безнең әдипләребез, галимнәребез, шушындый татар халкының, татар милләтенең күренекле кешеләренең юбилейлары. Монда мәсәлән Айдар Хәлимгә язучы публицист безнең азатлык өчен бик күп көчен түккән Айдар Хәлимгә 80 яшь. Әсхәт Хисмәткә 70 яшь. Әле рәхәтләнеп эшли, әле кичә генә килеп киткән Аксуга үзенең җырларына төзелгән флешка диск чыгарам дип, чөнки ул бит уникаль шәхес, аны шундый матур тавышы, тембр менә әле хәзердә 70 яшь җырлап җибәрде, малай дөбертәп тора, микрофонда кирәкми. Менә Рафис Корбанга инде 65 яшь. Шулай итеп һәрбер айның менә бу календарны алган кеше онытмый. Син чөнки теге таблицага да күчәлмисең. Башта менә шушы туган көннәрне карап, укып, исеңә төшереп, һәм шуларга шалтыратып, аларны тәбрикләү инде тамашачының үзеннән тора. Менә гыйнвар ае. Әле анда аның белән генә бетми, һәрбер айның артында шундый матур шигырьләр. Менә гыйнварның шундый шигырь белән башлана. Мин бәхетле, ил бәхетле булса, халкым булса азат, тәхетле. Мин милләтем, татарларым белән бергә чакта гына бәхетле. Разил Валиев. Мин дөньяга татар булып килдем. Татар булып яшим, яшәрмен. Газраилем миңа сүз катканда туган телдә аңа дәшәрмен. Шулай итеп, бу һәрбер айның, һәрбер айда безнең бик күп галимнәребез, язучыларыбыз, әдипләребезнең юбилейләр ниләре күренеп тора, язылган, алар белән сөйләшенгән дигәндәй дөрес язулар. Шуларны котларга онытмагыз дуслар, һәрберсен. Шунасын тагын нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Менә хәзер безнең яңа 2022 ел башланды. Алда безне бик күп эшләр көтә, бик күп бурычлар, ул милләтне саклау, телне саклау, ул өлкәдә инде Мәскәү татар штабы безнең өчен үрнәк, аларның башкарган эшләре искиткеч бик күп. Ул шушы газета, журналларга язылы дисеңме, чөнки менә без тел, милләт дип сөйләшәбез, ләкин шулык язучыларыбызның күбесендә шулык милләт дип йөргәннәрнең дә күбесендә өендә, мәсәлән, күбесе татарча газета, журналлар алдырмый. Безгә иң беренче чиратта өйдә һәрбер татарның өенә бер генә булса да газета, татарча газета килә икән, ул инде бик зур нәрсәне аңлата, бик зур нәрсәне күрсәтә, аның баласы да
ул газетті килгән газетini карап үтәчәк, үзләре дә укыячак һәм инде әлбәттә татарча газета укыганда син телеңне дә онытмыйсың, телеңне чарлыйсың. Укыган сайын син күбрәк беләсең татарча, татар сүзләрен, татарча җөмләләрен, татарча өйрәнәсең дигәндәй. Шуңа күрә татар газета журналларына язылыгыз, татар сайтларына кирегез һәм үзебезчә сөйләшеп, матур иттереп безнең шушы интернет дөньясында үзе бер татар дөньясы барлыкка килсен.